Яшерин батырын түгел, хәзерге яшьләрдә активлык 90-нчы еллардагы кебек үк булмаса да, төбәкләрдәге милли оешма җитәкчеләре белдергәнчә, заманына күрә активлык начар түгел. Хәзерге вакытта актив эшчәнлек алып баручы яшьләр арасында аларга карап ниндидер нәтиҗәләр чыгарырга мөмкин. Бу Самарада мәсәлән туган тел оешмасы актив эшләп килә. Екатеринбургта яшен дигән оешма һәр атна шулай ук җыелышлар үткәрәләр, төрле чаралар. Соңгы вакытта менә бу Оренбург өлкәсендә дә яшьләр оешмалары барлыкка килү активлык яшьләр арасында күренә. Уфада шулай ук яшьләр актив. Ульяновскида да 2000-нчы еллар башында татар яшьләр хәрәкәтенә килүчеләрнең байтагы фанатик рәвештә традицион булмаган дингә керсә, бик күпләре эшмәкәрлеккә китте. Шуңа күрә дә бүгенге яшьләр форумы сүнеп баручы учакны яңадан тергезеп җибәрүгә бер зур адым дип карарга кирәк. Бу яңа иске хәрәкәтне эшмәкәр Руслан Фәйзов чын мәгънәсендә җанландырып җибәрде. Безгә очень булышты безнең ВКонтакте группасы. Анда без постоянно пост куеп, кем кли безнең оешмага керергә да обязательно кушылыгыз, килегез дип, и монда без җыелабыз та, күп по интересам нашел. И яшьләрне яшеп менә, естественно, конечно, кемдер яшьләре килеп карап китән даннар, а кемдер зажигает инде, да, и уже бездән дә кала. Өлкәнең татар мәдәният үзәге яшьләргә җыелу һәм күңел ачу урыны гына түгел, аларга методик ярдәм күрсәтү һәм аларның эшен оештыру буенча базада булып тора. Без төрле танылган кешеләр белән очрашабыз, уеннар оештырабыз, татар телен өйрәнү өстендә эшлибез һәм инде бер-беребез белән якынрак танышабыз. Сер түгел, яңа буын татар яшьләре оешмасына йөрүчеләрнең әле байтагы татар телендә сөйләшә белми. Ләкин бүгенге чорда эш аларның тел белүендә дә түгел, аларның татар рухлы, милли җанлы булуында. В наших встречах есть 10-минутки, когда мы говорим строго на татарском языке и обучаемся. Вот она прекрасная возможность для молодежи развивать язык. Һәр атна сайын өлкәнең татар мәдәният үзәгенә йөрүче егет-кызларның киләчәктә татар телен өйрәнү буенча курслар ачу нияте дә юк түгел. Грантлар язып, яңа проектлар башларга да бүген мөмкинлекләр җитәрлек. Бу хакта форумга килгән төбәкнең яшьләр эшле министры Артем Мирошников та ассызыклап сөйләде. В этом году у нас будет проходить губернский конкурс в сентябре месяце. Там будут предоставляться гранты, 30 победителей. Приглашаю вас принимать участие. Это возможность для реализации ваших каких-то идей, ваших проектов. В этом году фонд губернского конкурса увеличен с 1,5 миллионов рублей до 3 миллионов рублей. Также мы в прошлом году стали победителями проекта «Росмолодежь. Регион для молодых». Мы привлекли 120 миллионов рублей. Форумда катнашучылар зур шәһәрләрдә генә түгел, авыл районнарында да оешманың бүлекчәләрен булдыру, татар яшьләре өчен танышу клублары ачу һәм Казан, Болгар шәһәрләренә экскурсияләр оештыру кирәклеге хакында да фикер алышты. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.